أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا الإيمان والإسلام وجعلنا من أمة النبي عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصيلة إلى الدار السلام ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وهو صفيه الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق صاحب الرسول الله في الغار وعلى عمر الفاروق بين بين الحلال والحرام وعلى عثمان معدن الحلم الوقار ذي النورين وعلى علي راضي الوافي ابن باب مدينة العلوم والإصرار رضوان الله عليهم أجمعين. أيها الناس، من كان يطلب موعظا فالقرآن يكفي، ومن كان يطلب صاحبا فالله يكفي، ومن كان يطلب عبرة فالمقابر تكفي، فإن لم يكفي هذه فالموت يكفي. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني وفقه القول. بارلق حمد سناء بارلق ألوكلو فقط ربابز بر الله سبحانه وتعالى جعنا خستر. كُنّل تُرلرنن شقان صلوات شريفة لربس بيغمبربز محمد مصطفى عليه السلام جعنا إرشب ترصيدة. شو شيء إزج ربيع الأول أيضاً دا. شو شيء إزج جمعاكن نرندا. شو شيء إزج مسجد بولغان بنالرنا كيلجن بارلق كردش لربزج. Abilarımızga, apalarımızga, Rabbimiz Allah'a subhanahu ve teala özünün büyük rahmetlerin nasip eylese idi. Neşek siz, hürmetli tuğanlar, özünüzün işlerinizi, meşakkatlerinizi, gaylelerinizi kaldırıp geldiniz bugün. Allah'a teala'nın yurtlarını hürmet edip, Allah teala sizin yurtlarınızı hürmet kılsın. Sizge, sizin balalarınızga, yakınlarınızga, İsenlikte, sağlıkta, iman baylığında yaşarga nasip eylesin. Namaz ve ruza ahellerinden bulurga, iki dünya bahetlerine indi irişirge nasip kılsa idi Rabbimiz Allah'a subhanehu ve teala. Hürmetli duğanlar, barığızını dağın İslam selamı, Esselamu aleykum ve rahmatullahi ve berekatuh diyen sözler bilen selamlı isim kile. Hürmetli kardeşler, biz sizning bilan bugun 1441 hijriy yil bilan turmushimizni olib boramiz. Bik yish biz sizning bilan eska tushiramiz hijriy oylarni, hijriy yillarni, lekin ko'p shiroqda anga tiram ma'no beriga oshiqmaymiz. Hijriy hijrat va hijriy degan so'zni ishqindiramiz degan shuning bilan bitdi. Lekin narsasi ul hijrat Nindi tiren mağneleri bor, şuşu ulu gamelinin küp şırakta küp kişi uylandırğa aşıqmay. Ejel, nige? Çünkü hicrat meselesi, ul peygamberimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'nın turmuşunda ayrışa zor bir epizod bulup tıra. Zor bir üzük bulup tıra. Kaysası İslam dinin kuvvetlevde büyük zor rolün oynadı. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam özüne 49 yaş bulganda Taif şehrine bara. 50 yaş tolup kına kilgen bulanı. Taif şehrinde Taif'nin bayları Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ını kuvup jibereler. Artlarına taşlar atıp Peygamberimizni bir katı kimsitip Taif şehrinden anı kuvalar.
Пәйгамбәребез галейхиссәләм җәрәхәтләнеп кайтып керә. Бик авыр була. Һәм инде шушы дәгъват эшен калдырып булмый бит инде. Ничек кенә кимсетсәләр дә, ничек кенә авыр булса дагын, Аллаһның сүзе бийек, Аллаһның сүзе өстен. Һәм мин бу эшне алып барырга тиешмен дип. Пәйгамбәребез галейхиссәләту вассәләм никадәр кимсетсәләр дәген, яңадан торып баса. Яңадан торып баса һәм вагаз сөйләп җири башлый Мәккәдә. Пәйгамбәр галейхиссәләту вассәләмгә шушы вакытта 10-нчы елында, ягъни пәйгамбәргә 50 яш булганда, Мәккә мөшрикләре карап торалар да әйтәләр: "Без бу егеттән туйдык ди. Без бу Мөхәммәдне күрәсебез килми Мәккәдә." Һәм шул вакытта Мәккәнең шәрифләре, ягъни байлары кишен җыелышалар. Кишен җыелышалар һәм дә ген инде план коралар. Ничексен Мөхәммәдне Мәккәдән куып чыгарга микән дип. Берсе әйтә, әйдәгез үтерәбез Мөхәммәдне ди. Икенчесе әйтә, куып чыгарабыз ди. Өченчесе әйтә, чокырга ташлыйбыз да онытабыз ди. Ләкин шушы мәҗлескә килеп керә ак сакаллы, ак шапанлы матур бер абзый. Һәм инде хадистә әйтелә, ул иблис була ди. Матур кеше кыяфәтен алып, ак сакаллы бабай белән берәүдәген талашырга теләми. Ул бит упытный күренә. Килеп керә дә әйтә: "Әгәр сез ди Мөхәммәдне җибәрсәгез куып, Мәккә тирәсендә булган бөтен кабиләләрне берләштереп, сезне кире кайтып юкка чыгарды ди. Мөхәммәдне шыкырга ташласагыз, аның дусларыны табачак һәм коткарачак ди. Үтергә кирәк ди. Мөхәммәдне үтергә кирәк ди. Һәм шул вакытта Абу Җәһил әйтә: "Кара әле ди. Менә ди Мөхәммәдне ничек үтергәсең ди. Без бит монда Мәккәдә арада племенные связи белән торабыз. Ягъни безнең бар шундый бер дуслык. Әгәр берәү кул күтәрә икән, без икенчеләребез җавап кайтарырга тиешбез." Шул вакытта Иблис Абу Җәһилгә әйтә: "Менә сезнең ди монда зур 5 кабилә бар ди. Шушы 5 кабиләдән 5 яшь егетне сайлап алыгыз ди. Һәм шушы 5 яшь егет килеп Мөхәммәдне бер үк вакытта шәнчесеннәр ди. Һәм берегез дә җавап тотмыйчак. Нигә? Чөнки 5-игез дә каршы чыктыгыз ди. Һәм шул көнне Абу Җәһил әйтә: "Бик яхшы фикер ди. Мөхәммәдне шәнчергә һәм 5-ебез дә бер үк вакытта казасак, без зур җиңүгә ирешербез" ди. Ләкин җәмәгат Аллаһ субханаһу ва тааля бу мөшрикләрне тыңлап тора. Бу мөшрикләрнең зур һөҗүмен Аллаһ субханаһу ва тааля инде күптән белә. Һәм шуңа дагын Мөхәммәд пәйгамбәребезгә ул план Б ясый. Ягъни ничек ул Мәккәдән китә алыр микән дип. Хәзер без сезнең белән бераз арткарак кайтыйк. 2 ел шушы мөшриклар җыелышына кадәр үк Аллаһ субханаһу ва тааля Мөхәммәд пәйгамбәребезгә котылу чарасын ясый. Котылу чарасы нинди була? Хаҗ вакытында бер вакыт пәйгамбәребез галейхиссәләм вагаз сөйләп йөргән була. Кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген сөйли. Аллаһ Тәгаләгә дөрес иттереп инанырга, аның каршында тәүбә итәргә, Аллаһ Тәгалә каршында дөрес хакыйкый намаз кылу турында ул хаҗга килгән җәмгыятькә гыйлем җиткезә. Һәм шулар арасында була 7 кеше Ясриб шәһәреннән. Алар Мөхәммәд галейхиссәләмне тыңлыйлар. Аңа, аларга ул вагаз бик ошый һәм әйтәләр: "Икенче елга без килербез" ди. Һәм икенче елга киләләр алар 12 кеше булып. 12 кеше вагазны тыңлый һәм әйтә: "Әй Мөхәммәд ди, без ди Ясриб шәһәреннән, без ди Аус белән Хазрач дигән ике кавым ди, ике кабилә ди.
һәм без ди һәр вакытта талашып торабыз. Безнең арабызда гел дошманлык, бер-беребезне үтерү, җафа кылу. Ләкин менә син сөйләгән сүзләр и Мөхәммәд ди. Булар ди Алла сүзе ди. Бу изге сүзләр ди. Һәм шушы сүзләр белән без бердәмләшергә, бер диндә булып, кардәшләр булып, өммәт булып яшәргә ризабыз ди. Һәм Пәйгамбәр галәйһиссәләту вассәлам әйтә: "Сез ди тагын икенче мәртәбә хаҗга килгәндә үзегезнең төркемегезне алып килегез" ди. "Мин сезне тагын дингә йөрәтермен" ди. Ләкин бер кеше сорый Хәзрәш кабиләсеннән: "Ә безгә берәр үзеңнең шәкертең бип биреп җибәр аласыңмы?" ди. Мөхәммәд Пәйгамбәр үзе әйтә: "Ә нәрсәгә сезгә шәкерт?" ди. Менә шушы икенче хаҗ килеп җиткәнчегә кадәр безне ди Ясриб шәһәрендә дингә өйрәтсен иде ул. Синең шәкертең дип сорыйлар Мөхәммәд Пәйгамбәребездән. Һәм Мөхәммәд Пәйгамбәребез галәйһиссәләту вассәлам Мусъаб ибн Умәйр дигән үзенең яраткан сахабәләрен алар белән караванга төйеп җибәрә. Мусъаб бар, аларны дингә өйрәт дип. Һәм шушы Мусъаб Ясриб шәһәренә килеп җитә шушы 12 кеше белән. Һәм алар әйтәләр: "Менә монда безнең туганнарыбыз, менә монда безнең туганнарыбыз, сөйлә аларга вагазны, җиткез аларга Аллаһ Тәгаләнең гыйлемен, Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, һәм кыямәттә аның каршында җавап тотасыбызны аларга җиткез" диләр. Һәм Мусъаб 17 яшьлек җегет, бүгенге көндә карасаң маңка малай дияргә була, шулай бит, ләкин ул вакытта гарәпләр 17 яшьтә бүгенге 40 яшьлек мужиклардан да көчлерәк булалар. Һәм шушы Мусъаб бер ишеккә шакый: "Әссәләмә галәйкум, сезнең белән Аллаһ турында сөйләшим әле" дип килеп керә. Һәм шулай ел дәверендә бөтен Әүс белән Хәзрәҗ дигән кешеләрнең йортларын йөреп чыга. Вагазләп чыга. Дингә өнди. Һәм инде икенче хаҗ вакыты килеп җиткән вакытта Мөхәммәд Пәйгамбәребез белән очрашырга 12 кеше килми, ә 73 кеше килә. 73 кешене бер ел дәверендә вагазләп, аларга Аллаһ Тәгаләнең берлеген барлыгын җиткезә Мусъаб. Һәм инде Гакаба дигән җирлектә, Мәккә кырында болар очрашалар. Мөхәммәд Пәйгамбәребез белән сөйләшәләр. Һәм инде төнге намаздан кояш чыкканчыга кадәр җәмәгать әгәрәп ягында ул бик соң. 8-дә кояш батса, иртәнге 4-дә кояш чыга башлый. Мөхәммәд галәйһиссәләм аларга 7 сәгать, 8 сәгать дәверендә вагаз сөйли. Берсе дә йокламый. Берсе дә телефонда уйнап утырмый, безнең әнә теге пишмакта кардәшләр кебек. Берсе дә ген җәмәгать потолок карап утырмый, нинди матур мозаика дип. 8 сәгать буе Мөхәммәд Пәйгамбәребезнең вагазын тыңлыйлар. Шуннан соң торып басалар да: "Әшһәду ан ла илаһа илляллах. Хакыйкый рәвештә шәһадәт китерәм. Аллаһдан башка һич илаһи бер зат юктыр. Һәм шәһадәт китерәм Мөхәммәд аның пәйгамбәре" дип пәйгамбәребезгә буйсыналар. Һәм бу буйсыну Гакаба буйсыну дип атала. Шуннан соң бу кешеләр китәләр. Ләкин Мөхәммәд пәйгамбәребезгә алар җиткезә: "Китер алдыннан. Әгәр ди мәшәкать проблемалар булса, әгәр Мөхәммәд сиңа берәрсе золым китерәм дисә, сиңа тием дисәләр, кил безгә Ясриб калый". Менә шушы җәмәгать вакытны искә төшерә Мөхәммәд Пәйгамбәребез. Кайчан? Кайчан мөшрикләр сугыш башлый. Һәм әйтә: "Әй мөселманнар" ди. Әл-Арқам дигән кешенең йортында бөтен мөселманнарны җыя, ә мөселманнар ул вакытта җәмәгать 100-150 кешеләр генә булалар. Бик әз мөселманнар була, Мәккә мөселманнары. Бөтесен җыя да әйтә: "Безнең кардәшләребез" ди, "Ясриб шәһәреннән кабул итәргә ризалар. Барыгыз, күченегез" ди. Һәм кайбер мөселман төнлә кайша, кайсы берләре көндез китә, кайсы берләре гаиләләр белән бара, кайсы берләре үзләре генә кашкын кебек Мәккә шәһәреннән тарала башлыйлар. Һәм инде
Мәккәдә бик аз мөселман кала. Хәтта ки Әбу Бәкер дигән килә дә Мөхәммәд пәйгамбәребезгә, бөтенесе китте бит инде безнең кардәшләребез янына ди. Миңа да китергә ярыймы ди? Әбу Бәкер сорый Мөхәммәд галейхиссәламнан. Мөхәммәд пәйгамбәр әйтә, ашыкма ди. Синең яхшы сәфәрдәшең булыр. Шуның белән икәү барасыз ди. Һәм Әбу Бәкер аңлый, ул Мөхәммәд пәйгамбәр. Мин Мөхәммәд белән барачакмын ди. Һәм теге мөшриклергә яңадан кайтабыз. 5 яшь җигит пычакларын әзерләделәр. Пычакларына агу сиптеләр. Һәм караңгы төндә, кап караңгы төндә чыгып киттеләр. Бишесе дәген баралар. Бишесе дәген үтерәбез диләр Мөхәммәд пәйгамбәребезне. Һәм Мөхәммәд галейхиссәламның йорты янына килеп җиткәч, күршедә тора торган сарайлар кырында качалар булар, тыңлый башлыйлар. Йорттан тавыш киләме, юкмы? Мөхәммәд пәйгамбәребезгә инде Җәбраил фәрештә ярты сәгать алдан килде. Һәм әйтте: Мөхәммәд, синең артыңнан килделәр ди. Көтеп торалар сине шунда ди, пычаклары белән ди. Мөхәммәд пәйгамбәребез Галигә әйтә: Гали энекәшем үпкәләмә ди, миңа китергә кирәк. Ят минем ятакка, жоқлағанда ғырлап жоқла, іштіліп тұрсын, кіші бар екені мінді. Әмін дей, кетір мін дей. Ғали бір нәсе әйтмей, әйе дей, әй Аллахының елшісі, итағат қылам дей. Шул уақытта Мұхаммед пейғамбәріміз, ғалейхи сәләту әссәләм, Ясин сүресін ұқи. Қайсысында шындай аятлар әйтілі, алар көрмәсілер дей. Чөнки мөшриклернең күзләре каршында пәрдә булыр ди. Шушы аятларны укып кына битерә, теге пышмакта торган мөшриклернең күзләре җымылып китә, йоклап китәләр була. Могҗиза рәвештә йоклап китәләр. Һәм Мөхәммәд пәйгамбәр чыгып киткәндә алар йөзләренә ком да сибеп китә. Әбу Бәкернең йортына килеп керә дигән. Әбу Бәкер вакыт килеп җитте ди. Әбу Бәкер куркып кала, нәрсә булды? Минем артымдан охотыны объявлять иттеләр ди. Минем йортымда торалар ди. Әбу Бәкер әйтә: аңлашылды, хәзер җыям ди. Тиз генә әйберләрне җыялар, җәмәгат бездәге кебек шкаф тулы түгел инде ул. Бер-ике күлмәген ала, бер-ике ризыгын ала, эчемлеген ала. Һәм шул ук төнне Әбу Бәкернең йортына чыгып китәләр. Теге мөшриклар пычак белән торалар, айнып китәләр. Йөгереп керсәләр ишекне бәреп. Тегендә Мөхәммәд түгел, Гали ята икән. Галине тотып кыйныйлар дагы сорыйлар: "Кая абыең ди? Кая абыең ди?" Ә Гали бирешми. Ничек кенә кыйнамасыннар, белмим ди, чыкты китте ди, мине сорамагыз ди. Һәм шул вакытта Әбу Бәкер белән Мөхәммәд пәйгамбәр дип караңгы җәмәгат. Шушы йолдызлар һәм кыяның айның яктылыгында гына шабып баралар. Налихке, җиңелшәгенә. Кырыда тора торган сәүр тавы бар. Әбу Бәкер әйтә: «Эй Мөхәммәд, туры чапсак безне куып туталар ди. Сәүр тавына менек әле ди. Без, минем малайым анда ди, үзенең сарыкларын көтә ди. Көтә-көтә шул җирдә. Анда бер бәләкәй генә шыкыр бар ди. Шунда качып калыйк ди». Мөхәммәд пәйгамбәребез ризалаша. Төнлә килеп керәләр дигән булар шушы бәләкәй генә мәгарә, пещерага. Җәмәгать менә сез бит инде пещера дигәч күз алдына китерәсез. Зур шундый бер ни 80 квадратлык матур инде бер ташлар белән, теге сталактит, сталагмитлар белән матур бер урынны, юк җәмәгатьтан ди түгел. Сәүр тавына менгән кешеләр булган булса күргәнсездер. Сәүр тавы җәмәгать теге холодильник коробкасы була бит, зур. Стенол, 2 этажлы. Менә шундый тишек инде ул. Ике здоровый мужик шушы тишеккә кереп утыралар. Ул зур пещера түгел, менә коробка кебек кенә. Шунда кереп утыралар. Һәм Әбу Бәкер курка башлый. Эй Мөхәммәд ди. Безне бит табалар хәзер ди. Безне харап итәләр хәзер ди. Мөхәммәд пәйгамбәр әйтә: «Ла тәхзан инналлаһа маана». Курыкма Әбу Бәкер. Аллаһ безнең белән. Без икәү генә түгел, без өчәү. Һәм Аллаһ безнең сакчыбыз ди. Иртән кояш кына чыгып барган вакытта Сәүр тавына шушы мөшриклар менеп басалар.
Атларның тавышлары килә башлый. Кешеләрнең сөйләшкән тавышлары килә башлый. Һәм Пәйгамбәрбез галейхи саляту вассалям Аллаһу Тәгаләдән дуа кылып сорый. Тагын шушы Ясин аятларын укый. Һәм Алланың рәхмәте белән Анкабут, ягъни Урмакуш шушы тау тишегенең арасын үзенең инде паутинасы белән каплап ала. Һәм шул мизгилдә мөшриклар килеп басалар да карыйлар аска, тишеккә. Кеше бармы монда, юкмы дип. Һәм Әбу Бәкер тагын калтырый. Курка. Хәзер мине казыйлар дип түгел, ә Мөхәммәдне үтергә мөмкиннәр дип. Үзе өчен курыкмый. Пәйгамбәребез галейхи саляту вассалям өчен курка. Һәм Пәйгамбәребез әйтә: "Курыкма Әбу Бәкер. Аллаһ безне саклый" ди. Курыкма Әбу Бәкер, Аллаһу Тәгаләнең рәхмәтендә без ди. Аллаһ ташламас безне ди. Карагыз инде тәвәккәл зат. Һәм шул ук мизгилдә мөшриклар җыелышып төшеп китәләр. Һәм 3 көн шушы мәгарәдә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Әбу Бәкер белән качып торганнан соң Ясриб шәһәренә китәләр. 4 көн буе үзләренең дияләрендә кызу сахра буйлап алар баралар. Тамаклары да ачып бетә. Тамаклары да кибеп бетә, ләкин арттан дошманнар бара бит, туктарга ярамый. Һәм шул дошманнарның берсе Сураха ибн Мәлик дигән охотник, профессионал, кайсысы әллә кемне таба ала, Мөхәммәд пәйгамбәребезнең изен таба. Һәм изен тапкач үзенең аты белән шаба башлый, күреп Мөхәммәд пәйгамбәребезне Әбу Бәкер белән барганын. Һәм Әбу Бәкер тагын калтырап кала. И Мөхәммәд килә бит безгә ди. Әбу Бәкер белән Мөхәммәд галейхи сәлам арып беткәннәр. Хәлләре юк. Ә арттан угы да бар, кылычы да бар, атта шабып килә. Күз алдына китерегез шушы моментны, җәмәгать. Һәм болар икесе басып торалар. Пәйгамбәр галейхи сәлам әйтә: "Кайгырма" ди. "Ла тахзан инналлаһа маъна", курыкма, Аллаһ безнең белән, безне ташламый. Һәм шул ук вакытта Сураканың атлының тәпиләре кымга батып ишелеп төшә. Сура каптырап кала: "Нәрсә булды бу? Ташлар юк, кым гына буга инде". Икенче мәртәбә менә атына тагын атлап чаба башлый. Тагын ишелеп төшә. Шул вакытта аңлый: бу сихер түгел. Бу могҗиза. Ә могҗиза сихерчедән түгел, пәйгамбәрдән генә була ала. Шуңа башын иеп Мөхәммәд галейхи саляту вассалям янына килә дәген: "Мин таныйм син пәйгамбәр" ди. "Язып бир әле миңа бер кыягыз" ди, "киләчәктә син шушы гарәп миленең хуҗасы булган чыракта берседәген миңа тимәсен" ди. Һәм Әбу Бәкер аптырап кала, ләкин Мөхәммәд пәйгамбәр аптырап калмый, яз ди. Нигә? Чөнки ул белә. Нәрсәне белә? Киләчәктә ислам җиңәчәк. Ул белә, киләчәктә ислам гарәп ирен генә түгел, бөтен дөнья буйлап таралачак. Һәм пәйгамбәребез галейхи саляту вассалям белде: бүген безне дәген, сезне дәген, Казан халкы, Казан тирәли яшәгән мөселманнар. Һәм нәрсә дип әйтте ул сезнең турында, беләсезме? Казан халкы. Мөхәммәд пәйгамбәребез бер вакыт сахабәләр белән утырганда әйтте: безнең турында. Мин дә сагынам үземнең кардәшләремне, диде. Сахабәләр аптырап калдылар. Ничек инде без бит синең кардәшләрең, кырыңда утырабыз, ничек сагынасың безне, ди. Пәйгамбәребез галейхи саляту вассалям әйтте: сез минем сахабәләр, ди, кардәшләр түгел, ди. Сахабәләр сорады: кем соң кардәшләр? Һәм пәйгамбәребез галейхи саляту вассалям җавап кайтарды: ул шул кешеләр кайсылары киләчәктә мине күрмичә, мине ишетмичә, Аллаһның китабын күреп, пәйгамбәренең хәдисләрен күреп, инанып, безгә ышанучы кешеләр, ди. Ягъни безләр, җәмәгать. Пәйгамбәребез галейхи саляту вассалям шушы динне алып килде безгә, сезгә, миңа, безнең нәселгә, безнең буынга. Нигә? Матур иттереп җомгада гына җыелырга түгел, ә шушы динне һәрбер кешегә кадәр җиткезергә. Пәйгамбәребез галейхи саляту вассалям әйтте безгә үзенең алтын сүзен: "Фәлиәту биая,
бір аят болса дағын жеткізігіз менден дейді. Хәм жәмәғат, сіз деген ұнытмағыз. Динебіз ислам турында сөйлегіз. Динебіз ислам турында халыққа жеткізігіз. Пейғамбәрібіздің зур құрбанын бір қашанда ұнытмағыз. Чүнки ол өзінің тұрмышын, өзінің ғұмырын біздің үшін құрбан етті. Хәм біз аңа шуның үшін рәхмәтлібіз. Аллах тәлә біздің пейғамбәрібізден разы болсын. Саллаллаху алейхи ва асхабихи әл-кирам. سبحان الله وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفره ونتوب إليه إنه هو السميع الدعاء